Ринат abi тағы bir сұрау. Шулай да менә тормыш дәвамында 85 яшькә җитеп артист буларак уйнамыйча калган ролең бармы? Бар, мен аны яшьтән үк менә укыган вакытта үзекләр уйнап үскән җегет, мен Атыллын уйнарга хыялланган. Рәсми ул минем үзек уйнаганнан соң анда училище безнең театраль институтта инде шушы үзекне карадылар да, бөтен урыс җегетләре кирип, яхшы костюмнарда мине килеп кочаклый башладылар. Минем кирим. Стәреп буя битердем мин аларның. Ләкин алар үпкәләмәделәр шуңа. Алар миңа шундай рәхмәтләр әйттеләр. Молодец, татар кешесе Атыллыны. Димәк начар булмаган ул. Шулай. Димәк начар булмаган. Шул хыялым калды. Бу инде ничек инде сез татарча Шекспирны уйныйсыз дигән кебек. Шулай да бит инде бит. Но уйныйдык без бик күп, аннан соң минем бит ул менә теге Победа Нусиковны уйнадым мен ул. Искиткеч Мунча дигән Маяковскийга әйберәймен. Ул гаҗәеп ыста куйданы безнең режиссерда. Менә шуңа күрә ул диге әйбәт яңгырады монда кайткач та аны менә Качал театралистларда карап әйттеләр анда мәйтем. Бу артистлыктан өмет бар дип. Ринат abi уйнамаган рольләрегез юк, ул чит ил классикасы, рус классикасы. Әлбәттә үзе безнең татар классикасы киләчәктә дә әле уйнарга язсын. Рәхмәт инде җаным, рәхмәт. Рәхмәт дигәнегез өчен. Рәхмәт булды.